түгел минем Җәүдәт Мидхәтович. Шуңа күрә аңа багышлап менә шигырь яздым. Ана сөте аша җанга иңгән. Игелекне син куш учлап алып, туган туфрагыңа бүләк иттең. Бөтенләен җиреңә дип салып. Гөлбакчалар иттең мишә буен, талгын чишмәләрен уяттың. Зифаталларына сыйынышкан нараты да үзгә буякның. Үсүеңне түземсезлек белән көткән мингәр мишә көткәндер. Мидхәт улы батыр Җәүдәтенең булачагын өмет иткәндер. Вәт эшләп тә куйдык, синең сүзләр. Эх, ул еллар сеңгән буеңа, килен сандыгыдай бирнә туплап, киләсең син гомер туеңа. Язмыш кына синең жан кадагың, йөрәк майың алып күкрәктән, мишә урманнарын, чишмәләрен, нигез туфракларын тетрәткән. Сөйләп куясың да елмаясың. Тамып торган моң бар күзеңдә, саба җиле диләр, таң җиленә, башың куясыңдыр үзеңдә.